Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Федераль үзәктән барда күренмәй. Любым способом затягивается вот это дело. Минтимер Шәймиев тәнкыйде милләтара мөнәсәбәтләрне ул ничек хәл итәргә чакырды. Айдар Шәймарданов. Алар барыбыз өчен үрнәк, кылган гамәлләре сабак. Бүген Казанда ватан каһарманнарын хөрмәтләделәр. Это будущее нашей страны. Это счастье нашего государства. Тантанадан Люциана Тфолина репортажа. Интернет эшләми, телефон тотмый. Татарстанның 22 авылында элемтә юк. В некоторых зданиях торговых центров пропадает. Картадагы актапларны кайчан бетерерләр? Бу хакта Рәмзилә Гафиятуллина. Түбән Камада Үзбәкстан гражданнары 3 ай хезмәт хакы ала алмый. Обещают завтра, послезавтра, пятницу. 30 хезмәткәр прокуратурага кадәр барып җиткән. Әлеге эш нәрсә белән төгәлләнергә мөмкин? Руслан Кыстыдинов шул хакта. Былай дәвам итсә, аз санлы халыкларның гына түгел, зурларының да теле юкка чыгарга мөмкин. Бүген Татарстан дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев милләтара мөнәсәбәтләр буенча ил сәясәтенә карата үз фикерен җиткерде. Казан Кремлендә Татарстан президенты каршындагы милләтара мөнәсәбәтләр советы утырышы узды. Ул Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә бара. Күтәрелгән мәсьәләләр турында Айзат Шәймарданов. Есть желание и в центре сходу и легко решать эти вопросы. Минтимер Шәймиевнең чыгышы алдан планлаштырылмаган булса да, милләтара мөнәсәбәтләрнең нинди проблемалар булуын ачык күрсәтте. Татарстанда һәр милләт өчен үсәргә мөмкинлек бар. Һәркем дустату яшый, әмма дә ләкин сәясәткә барып җиткәч, дилбегәне төрлечә тартырга тырышалар. Аеруча Мәскәүдә. Мисал буларак, дәүләт киңәшчесе төрле милли телләрдә басылучы дәреслекләр мисалын китерде. А вот написал, например, на удмуртском языке учебник, проект подготовили, уже все экспертизы прошел. Такие же деньги платили, как учебнику на русском языке написано. Или написано на татарском языке, в финише, проходя тот же путь, те же затраты, вы думаете, это учебником выходит? Выходит как учебные пособия. Крупные языки могут пропасть на таком фоне подходов. Федераль исемлеккә кергән милли телләрдә 232 дәреслек бар, шуларның 89-ы татар телендә. Россия үзенең оборонасына игътибар биргән кебек, милләтара мөнәсәбәтләргә дә шундый югарылыкта караш булырга тиеш ди Минтимер Шәймиев. Яңгырау тартып авазларга мисаллар китерегез. Татарстанда нинди эшләр башкарыла, мәгариф өлкәсенә тукталыйк. Бүгенге көндә 2000 мәктәпнең 767-се татар телендә белем бирә, 49-ы чуаш, 14-е удмурт, 10-сы мари телендә. Шулай да татар телен туган тел буларак сайлаучылар азрак кимегән. Хәзер 67% укучы татар телен өйрәнә. Мәгариф турындагы закон нигезендә туган телләрне әти-әниләр тарафыннан ирекле сайлау тормышка ашырыла. Бу юнәлештәге эшчәнлек укучыларда милли үз аң формалаштыруда аеруча мөһим. Аеруча милләтара дуслыкны патриотизм белән ныгытмакчылар. Моны бер яктан кадет мәктәпләре башкара алар. Татарстанда 13, гади уку йортларында эш көчәйгән Бөгелмә шәһәренең 14-нче гимназиясе үз тәҗрибәсе белән уртаклашты. Фронтовик язучылар, шагирлар иҗатын өйрәнгәндә дәресләр хәрби дан музеенда үткәрелә. Балалар һәм яшьләр өчен җәйге ял инфраструктурасы булдырыла. Без аны яшьләргә карата патриотик тәрбия өчен нәтиҗәле рәвештә кулланырга тиеш. Бу уңайдан Татарстан тәҗрибәсе Россия өчен генә түгел, чит илләргә дә кызыклы ди президент. Патриотизм, милли мәсьәләләргә аерым игътибар белән карарга кирәк. Пример Татарстана, он не только среди регионов. Вот многие зарубежные наши партнеры, они спрашивают, приезжают, учатся. Я думаю, это наша совместная работа, и эту работу надо продолжить. Очень сильно не дорабатываем в части наших образовательных. Школа не только это образовательное, и воспитание. Президент сүзләренчә, яңгыраган барлык тәкъдимнәр исәпкә алыначак. Татарстанда милләтара мөнәсәбәтләрнең тыныч булуын социологик тикшерүләр дә күрсәтә. Күптән түгел аны Казан Федераль университетында үткәргәннәр. Аеруча яшьләрнең 40%-ында милли узан көчле, инде 80% башка милләт вәкилләре белән аралашуда бернинди кыенлыклар да күрмәй. Барда тату һәм дустана. Айзат Шәймарданов, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. 9 декабрьдә ватан каһарманнары көне билгеләп үтелә. Аларны хөрмәтләү тантаналары бу атнадан ук башланды. Бүген иртән Башкаланың җиңү паркында арабызда булмаган геройларны искә алдылар. Хөкүмәт вәкилләре катнашында мәңгелек ут янына чәчәк салдылар. Бәйрәмгә арабыздагы геройларның кайберләре килгән иде. Шуларның берсе Советлар Союзы герое Борис Кузнецов.
жақтан ватан қаһармандары Қазан ратушысына юл алды. Оларға құтлау сөзлерін дәулет кеңесшісі Митимир Шаймиев жеткірі. Митимир Шаймиев һәр қаһарман белән кул биреп исәнләшеп чыкты. Бүгенге тантанага җыелган кешеләр белән без чын мәгънәдә горурлана алабыз ди. Үзе дә Россиянең хезмәт герое булган шәхес. У каждого времени свои герои. Не менее важно, я считаю, если нам будет удаваться решать грядущие или имеющие задачи в этих условиях. Бурычлар аз түгел, илнең рухи бердәмлеген, тынычлыгын, тотрыклылыгын тәэмин итү. Моның өчен үзеңә дә нык булырга кирәк. Татарстанда бүген бердән-бер Советлар Союзы герое Борис Кузнецов ул кадетларга карап сөенүен яшерми. Это будущее нашей страны. Это счастье нашего государства. Яшьләр бүген Россия герое Александр Супанинскийдан да үрнәк алып үсә. Төньяк Кавказда бандит төркемнәре белән көрәштәге батырлыгы өчен бүләкләнә ул. Наши ребята, они в любой момент могут показать. Хәзерге буында сынатмас дип уйлыйм. Алар ата-бабалары кылган батырлыкларны һәр вакыт истә тотып яшәргә тиеш. Шуны кечкенәдән сеңдереп үстерү мөһим. Менә бу 3-нче дәрәҗә. 1976 елда. Данил Фәтхуллин күкрәк тулы медальләрен барлый. Ул хезмәт даны орденының тулы кавалеры. 3 дистә ел тимер коя, ләкин хезмәт батыры булса да тыйнак. Бүген инде хисләр кичерәсең. Монда шул горурлык инде. Ничек тибәктем. Монда митиләп чыкты. Эшләргә җиңелрәк икән. Социалист хезмәт герое Гөлбикә Кәримова да шундый хуялчан. 40 елдан артык фермада эшләгән. Хәзерге яшьләр бик рәхәт яши, җаның хаим, тормыш бик әйбәт, нәрсә охшасаң, нәрсә кисәң бар. Эшнең кадерен белеп, өлкәннәрдән үрнәк алып яшәгез дип тели бүгенге каһарманнар. Благодарность их подвигам, воздавая дань, я вам скажу, у нас весь народ у нас герой. Каһарманнарны һәм гомумән барыбыз өчен үрнәк шәхесләрне хөрмәтләү тантаналары әле дәвам итә. Иртәгә Казанда безнең заман геройларын билгеләп үтәргә җыеналар инде киләсе атнага. Ил күләмендә батырларны Россия президенты Владимир Путин кабул итәчәк. Лөтсәнәт Фулин, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүген Татарстанның Донецк һәм Луганск өлкәләрендә яшәүче балаларга гуманитар ярдәм җибәрделәр. Күчтәнәчләр арасында баллы ризыклар гына түгел, көнкүреш химиясе дә бар. Аларны җыюда гадәттән тыш хәлләр министрлыгына республиканың зур предприятиеләре булышкан. Донбасс халкына гуманитар ярдәмне 2015 елдан бирле җибәрәләр. Шушы вакыт эчендә Украинаның көньяк-көнчыгышына 83 000 тоннадан артык кирәк-ярак узатылган. Татарстан президенты тыл ветераны Бибинур Лотфуллинаны җиңү көненә кадәр торак белән тәэмин итәргә кушты. Исегезгә төшерәбез, 93 яшьлек апа Казан үзәгендәге суы да булмаган иске бинада яшәргә мәҗбүр. Үзе хезмәт һәм тыл ветераны, мәрхүм тормыш иптәше Бөек Ватан сугышы ордены иясе булып та, документлардагы хата аркасында фатир ала алмый. Су таша кәгазьләргә төгәллек кертергә кушкан булалар. Рөстәм Миңнеханов ветераннар турында сүз барганда, бюрократизмның булуы мөмкин түгел дип әлеге эшне тизләтергә буйыра. Торак мәсьәләсе 9 майга кадәр хәл ителергә тиеш диделәр бүген Казан Кремлендә. Әбигә бары тик озын гомер генә телисе кала. Әлбәт районындагы Кәләй нефть кудыру станциясендә килеп чыккан шартлауда 2 кешенең гомере өзелә. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылды. Беренчел фаразлар буенча шартлау нефть резервуарын чистартканда килеп чыга. Соңыннан ул яна башлый. 29 һәм 32 яшьлек 2 хезмәткәр һәлак була. Тикшерү комитеты сәнәгать куркынычсызлыгы таләпләрен бозу маддәсе буенча эш кузгата. Ростехнадзор исә Транснефть Прикамье компаниясендә планнан тыш тикшерү үткәрә. Беренче янгын сүндерү хезмәткәрләре килүгә тышкы яктар резервуарны һәм Абалада януы килеп чыкты. Һәлак булучылар һәм зыян күрүчеләр турында мәгълүмат төгәнләнә. Орында Әлмәт янгын сүндерү һәм коткару гарнизонының көчләре һәм чаралары эшли. Иннополиста булган хәлдән соң барысы да үзгәргән. Нәрсә булган һәм бу вакыйгадан нинди дәрес алганнар? Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасын укып белә аласыз. Түбән Камада 40 кеше 3 ай өчен эшләгән акчасын ала алмый. Үзбәкстаннан килгән гражданнарны хәтта туган якларына кайтып китәргә дә акчалары юк. Брав ТР оешмасында слесарь-монтажчы булып көч куйган элекке хезмәткәрләр хәзер чарасызлыктан прокуратурага мөрәҗәгать иткән. Хезмәт инспекциясе әлеге хәлләрдән хәбәрдармы? Руслан Хөсендинов материалы. Обещают завтра, послезавтра, пятницу, во вторник.
Опять пятница. Әлеге ират буш вакытлар тыңлый арып беттек ди. Слесарь, монтажчы һәм башка эшләрнең 3 ай хезмәт хакын күргәне юк дип сөйлиләр. Барысы да Үзбекстаннан килүчеләр. Мы в безвыходном положении остались. Без бик кыен хәлдә калдык. Тиздән безнең теркәлү вакыт чыга. Хәтта туган якка кайтырга акчабыз юк. Зыян күрүчеләр белдергәнчә, һәммәсе 50 меңнән 100 мең сумга кадәр акчаласы бар. Ни өчен эшләп торып та акчалар түләнмәй? Без әлеге сорауларны турыдан-туры директорга юлламакчы идек, ләкин җитәкче урында булмады. Участок башлыгы каршы алды. А вы тоже не получаете зарплату? Ну, так же, как и все. Не надо унывать. Надо законченные объемы закончить работу, чтобы получить зарплату. Но их уже уволили. Ну, они вроде сами уволились. Говорят, что заставили. Нет, так, я не знаю даже. Эшчеләр нәтиҗәдә прокуратурага мөрәҗәгать итә. Эш хакы түләмәү буенча хәзер вакытта Түбән Кама шәһәр прокуратурасы тикшерү алып барына. Аның нәтиҗә буенча әйтеләчәк кем гаепле шушы хәлдә һәм алар җаваплылыкка тартылачаклар. Брафтер оешмасының бурычы турында хезмәт инспекциясе вәкилләре дә хәбәрдар. В отношении юридического лица. Вазифаи затка карата административ эш кузгатылды. Башка эшчеләр дә безгә мөрәҗәгать итә ала. Хәзер безнең инспекторлар судсыз да документларны турыдан-туры приставларга күчерергә мөмкин. Бу хезмәт кодексына кертелгән үзгәреш белән бәйле. Татарстанда гына оешмаларның хезмәт хаклары буенча бурычы 280 миллион сумнан артып киткән. По большому счету отрасли все понемножку. Бурчлар төрле өлкәләрдән, монда кече һәм урта эшмәкәрлек тә бар. Иң күп әҗәт Казанның синтетик каучук заводына җыелган. Шул ук вакытта кайбер эш бирүчеләрнең вөҗданнары вакытында уяна. Узган атнада гына хезмәт хакы буенча 14 миллионлык бурыч каплана. Руслан Хусейнов, Рамзил Гарипов, Альбина Валиева, Евгений Лызаев, Яңа Гасыр каналы. Исән икәнлегеңне раслар өчен пенсия бүлекчәсенә кил матбугат чараларында таралган бу хәбәр җәмәгатьчелектә шактый шау-шу уятты. Бүген исә пенсия фондының Татарстандагы идарәсендә мәсьәләгә рәсми аңлатма бирделәр. Чыннан да декабрь ае дәвамында 85 яшьтән узган әби-бабайларның исемлеген барлап чыгарга исәп. Сәбәбе алдакчылар күбәйгән ди. Кайберәүләр вафат булган туганнары өчен дә акча алып ятмакчы. Закон бозучылыкларын кисәтү өчен пенсия фонды шундый адымга барырга мәҗбүр булган. Әмма мәгълүмат бирү өчен бүлекчәгә барып йөрү кирәкми дип аңлаттылар. Хезмәткәрләр үзләре өйгә килергә тиеш. Урыннарда бу эш башланган инде. Әйтик, Түбән Камада өлкәннәрнең яртысын йөреп чыкканнар, ә Чаллыда 85-не узган пенсионерлар 3000-нән артык. Барлык хезмәткәрләрнең дә пенсия фонды таныклыгы бар һәм аны күрсәтүне сорарга мөмкин. Әгәр дә пенсионер өйдә туры килми икән, аның почта тартмасында телефон номерлары язылган махсус белешмә калдырылачак. Тагын бер ката сызыклыйм. Пенсия фонды идарәләренә әлеге сорау буенча беркемгә дә килергә кирәкми. Пенсия фонды хезмәткәрләре барлык кирәкле эшне үзләре башкарачак. Я түбәгәмен, я тәрәзә төбеннән китмә, я телефоныңны күккә чөй. Сез телефон тотмаган урыннарда ничек хәбәрләшәсез? Татарстанда шундый 2 дистәдән артык авыл бар икән. Интернет эшләмәгәннәре тагын да күбрәк. Аларга цивилизация дигәннәре кайчан килеп җитәчәк? Цифрны үстерү министрлыгы утырышында бүген шул хакта сөйләштеләр. Рәмзилә Гафиятуллина репортажы. Әйе, тыңлыйм. Һәр Татарстанлы айына 9 сәгать вакытын телефоннан сөйләшеп үткәрә икән, әмма элемтә булмаган авылларда бар әле. Татарстанда шундый 22 җирлек исәпләнә. Тимер юл белән хәрәкәт итүчеләр исә элемтәдән гомумән мәхрүм диярлек. Әйтик, Казан 2 станциясе белән Юдина арасында ярты юл шундый. М7, Казан-Оренбург, Казан-Ульяновск трассаларында да урын белән телефон тотмый. Югыйсә бу юлдан көненә 40 мең машина йөри диләр. Казань до Бугульму связь очень часто пропадает. Отъезжаешь от станции, связь пропадает. Подъезжаешь к станции, появляется. Мондый утраулар авылларда гына түгел, хәтта Казан үзәгендә дә очрый. В торговых центрах бывает, и вот на нулевых этажах. В некоторых зданиях торговых центрах пропадает. Элемтә сыйфатыннан зарланучылар бихисап быелның 9 аенда бу уңайдан министрлыкка 390 шикаят килгән. Интернетсыз яшәүчеләр исә тагын да күбрәк, Татарстан халкының 2,5%. Обращаюсь к оператору связи. Элемтә операторларына мөрәҗәгать итәм. Ул җирлекләрдә дә безнең халык, сезнең абунәчеләр яши. Ничек кенә авыр булса да, бу мәйданнарны мобиль элемтә белән шылгап алырга кирәк. Министрлыкта бу проблеманы киләсе берничә ел эчендә хәл итәргә шандыралар. Мы сформировали план работы. Актапларны бетерү уңаеннан план эшләнелде. Башкаланың кайбер яңа торак комплексларында да элемтәгә чыгу кыен. Алар киләсе елга эш планына кертелде. Хәзер сүз 5G элемтәне гомуми кулланышка кертү хакында бара. Аны Казан, Чаллы, Әлмәт, Арча һәм Иннополиста сыйлар. Мәйданга 6G чыгарга тора, димәк 5-лесен һәр кеше өчен үтемле итү шарт. Рәмзилә Гафиятуллина, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда.
Алар ұшушысыз квадрокоптерларына һавага күтәрәләр һәм мобиль кушымталар әзерлиләр. Киләчәктә бу яшьләр үзләрен программист юнәлешендә табачаклар. WorldSkills-ның төбәк ярышларыннан Раиля Вәлиуллина. 200 ел элек булган вакыйгаларга кайтып. Побыть натурально быть в шкуре. Хәзинә галереясында ачылган күргәзмәдәге экспонатлар аша тарихка Гөлназ Сәйфетдинова да күз салды. Чаллыда КАМАЗның 50 еллыгы уңайынан бәйрәм чаралары башланды. Бүген аларны котларга килгән Рөстәм Миңнеханов автозаводның ярты гасыр эчендә ирешкән уңышларын билгеләп узды һәм дәүләт бүләкләре тапшырды. Бүген КАМАЗ җәмгыяте республика каршындагы казанышлары өчен орден белән дә бүләкләнә. Бүгенге чара 700-дән артык кеше чакырыла. 70-нче еллардагы егет-кызлар маңгаенда да инде 50-шәр еллык сырлар. Несмотря на все трудности, благодаря ежедневному упорному труду заводчан нам удалось сохранить уникальнейшее производство. Сегодня КАМАЗ входит в двадцатку мировых производителей грузовиков тяжелого класса. Выпускает каждый третий грузовой автомобиль в России и странах СНГ. Автомобили КАМАЗ эксплуатируются более чем в 80 странах мира. Фәрит Мөхәммәтшин зур елгаларда су күләмен контрольдә тоту буенча федераль оешмаларның җаваплылыгын арттырырга кирәк диде. Бүген ул Саратовта Идел буе төбәкләренең закон чыгару органнары берлеге утырышында катнашты. Россия президентының Идел буендагы вәкаләтле вәкиле Игорь Комаров җитәкчелегендә парламент башлыклары экология ил күләм проектын тормышка ашыру мәсьәләләре, өлешле бакча кертеп фатир алганда алданучыларга ярдәм һәм күп балаларга бирелгән җир кишәрлекләренә ут су кертү турында сөйләштеләр. Соңгысы турында Фәрит Мөхәммәтшин Дмитрий Медведев белән фикер алышуын әйтә. Ил күләмендә мәсьәләне җайлау буенча уйлашырга кирәк дип белдерде. Хорошие идеи, прекрасные, трудности в регионах есть. Около городов таких мест, где коммуникации быстро протянуть уже не осталось. А те, кому даем многодетным семьям, не имеют ни залога для того, чтобы взять кредит, ни денег, запаса. И эта задача осталась нерешенной, недорешенной. Бүген халыкара волонтерлар көне. Бу уңайдан Татарстан премьер-министры котлау юллады. Бу көнне бөтен дөнья җәмәгатьчелеге сезгә рәхмәтен белдерә, ди Алексей Песошин. Авыр тормыш хәлендә калган кешеләр дә, ярдәм кирәк булган хайваннар да, туган як табигате, мәдәни мирас һәйкәлләрен саклау да бүген волонтер сүзе белән бәйле. Татарстанда 65 меңнән артык кеше әлеге эш белән шөгыльләнә. Сез безнең горурлыгыбыз, чын күңелдән сәламәтлек, мәхәббәт, иминлек, барлык башлангычларыгызда уңышлар телим диелә котлау хатында. Бүген Владимир Путин илнең иң яхшы волонтеры конкурсына нәтиҗә ясады. Татарстаннан Инесса Клюкина ел волонтеры номинациясендә җиңүче. Ул президент кулыннан махсус бүләк алды. Инесса 2016 елда мөмкинлеге чиклеләр өчен эмоция театраль студиясын ачкан. Алар Россиянең 10 шәһәрендә 35 спектакль куя, тамашаны 6000 кеше караган. Ел волонтеры бәйгесендә приз фонды 45 миллионга җитә. Бу узган елдан чагыштырганда 3 тапкырга күбрәк. Вот такая деятельность, она важна всегда и везде. А в наше время особенно. Почему? Потому что мы переживаем период бурного технологического развития. Аның татар әдәбияты дәреслекләрен һәрбер укучы мәктәп елларынан укып үсә. Россия һәм Татарстанның атказанган фән эшлеклесе, филология фәннәре докторы Хатыйп Миңнегуловка 80 яшь. Язучы һәм әдәбият галименең юбилеен бүген Татарстан язучылар берлегендә билгеләп үттеләр. Шунда ук авторның китапларыннан торган бай күргәзмә дә оештырылды. Хатыйп Миңнегулов бөтен гомерен фәнгә багышлый. Ул милли мәгариф үсешенә бәяләп бетергесез өлеш керткән шәхес. Төрле авыр тормышта яшәп, шушыннан төрле кыенлыклар ятимлектә инде 80 яшен тутырдым. Бу үзе зур бәхет. Ходай Тәгаләгә аннан әти-әниләремә рәхмәтлем. Ул язучы, ләкин әдәбият галиме, әдәбият белгече, тәнкыйтьче. Андый шәхесләрнең юбилейлары әллә ни еш булмый. Шуңа күрә бүген җәмәгатьчелек бик күп килгән һәм минемчә аңа зур хезмәтләренә тиешле бәясе бирелер. Алар программалаштыруның берничә телен белә, самолетларны очучысыз гына һавага күтәрә һәм акыллы кушымталар уйлап чыгара. Эшче һөнәрләр чемпионатының республика ярышларында бүген программалаучылар ярышты. Акыл хезмәте ярдәмендә тормышны җиңеләйтергә теләүче яшьләр турында Раиля Вәлиуллина. 4 минуты на 10 грузов, 4 минуты на проходные трассы. Мәктәп укучылары гына булсалар да, квадрокоптерны һавага тәҗрибәле очучылар кебек күтәрәләр. Мансур Дәүлиевнең WorldSkills чемпионатында беренче катнашуы. Шуңа дулкынлану үзен сиздерә. Минем өчен иң авыры булды моделирование. Коптер җибәргәндә мин бер аз борчылдым һәм
Хаталар эшләдем. Квадрокоптерны очышка әзерләү исә менә шушындый эш урында бара. Һәрбер катнашучыга махсус кием, күзлекләр һәм әлбәттә перчаткалар бирелә. Стандарт квадрокоптерга датчиклар беркетелә һәм калибровка үткәрелә. Эзләү эшләрендә хәрби өлкәдә мондый квадрокоптер алыштыргысыз 7 Татарстанлы авиация системалары белән идарә итүдә ярыша. Эксперт Егор Тарасов үзе дә узган елгы WorldSkills чемпионатының Россия этабы җиңүчесе. Һәр катнашучы бер төрле шартларда эшләргә тиеш. Монда мин тәҗрибә уртаклашам һәм техник куркынычсызлыкны тәэмин итәм. Акыллы сәгать, акыллы телевизор, акыллы катнашучылар. Бу компетенциядә яшьләр мобиль кушымталар уйлап чыгара. Бүгенге бирем телефонга физик күнегүләр ясарга ярдәм итүче программа кую. Компьютерда эшләү белән бер рәттән берничә программалаштыру телен дә беләм. Яхшылап әзерләнсәң, биремнәр артык авыр түгел. Эшләрдә дә хәзер өлкән яшьләрдә дә электрон сәгатьләр бар бит, әйме? Android-тамы, iOS-тамы, шулар өчен менә төрле программалар ясарга була. Киләчәктә бу яшьләр үзләрен программист юнәлешендә табачаклар. Төбәк чемпионатының 3нче этабы инде иртәгә төгәлләнә. Алда яңа ярышлар. Татарстанның иң оста яшьләре Кемеровага юл тотачак. Райля Вәлиуллина, Гадел Миндебаев, Яңа Гасыр каналы. Тәм табып эшләсәң күрәләр дә чакыраларда. Бөтен дөньяга танылган Франция мода йортында бүген кунакта Чаллы кызы Марина Каримова. Ул булдырган кием салым коллекциясын Парижда Пьер Карден үзе караячак. Күбрәк балалар һәм үсмерләр өчен иҗат итүче модельер Марина бу дәрәҗәгә ничек ирешкән һәм алга таба нинди планнар кора? Бу хакта алдагы материалда. Это пальто представляло, в принципе, весь показ. Марина үзенең иҗат җимешләре, киемнәре хакында сәгатьләр буе сөйли ала. 5 яшендә сәнгать мәктәбенә килеп рәсем ясый башлаган кызның гомерлек хыялы була ул. Мәктәпне тәмамлагач тегүчелеккә укый. Мәскәүдә стилист һөнәрен үзләштерә. Чаллыда үз ательеларын ача. Я вязала на заказ. Моңа кадәр заказга киемнәр тегә бәйле идек. Узган ел үземдә күбрәк көч барлыгын сизеп, Мәскәүдәге мода күрсәтүләрендә катнаша башладым. Башкалада күреп алганнан соң аны тагын чакыралар. Иң хәтердә калганы үзем өчен көмир булган Вячеслав Зайцев белән очрашу булды ди ул. Последний показ был у него в доме моды. Владислав Зайцев коллекциягә зур бәя бирде. Бу миңа яңа канатлар куя. Марина күбрәк балалар, үсмерләр өчен тегә, чөнки алар өчен матур, зәвык белән эшләнгән кием салым аз дип саный. Күрсәтүләрдә ул Ратмир һәм кызы Анастасия да катнашалар. Тик Чаллы модельерның тагын бер үзенчәлеге бар. Һәр күрсәтүгә ул үзенә яңа күлмәк тегә. Этот комбинезон с последнего моего показа. Менә бу минем Зайцев мода йортындагы күрсәтүгә кигән киемем. Моннан соң да һәр чыгышка үземә дә гел яңаны тегәчәкмен. Чаллыдан Илшат Аюпов, Рамил Закиев, Яңа Гасыр каналы. Ватан каһарманнары турында тапшыру башында сөйләгән идек. Бу көнгә багышлап Казанның Хәзинә сәнгать галереясендә 1812 елгы Ватан сугышына багышланган зур күргәзмә ачылды. Батырлык һәм дан 200 ел элек нинди булган. Экспонатлар аша тарихка Гөлназ Сайфетдинова да күз салды. Это время, когда русские войска уже гонят Наполеона по старой Смоленской дороге. Картиналардагы батырларны бүген дә күреп була. Петр Хомяков 1812 елгы вакыйгаларның реконструкцияләрендә катнаша. Инде берничә костюм туздырган яңартып тора. Хотелось бы окунуться в эту эпоху. Чөнки шул чорга кайткан кебек буласың, бабайлар нәрсә үткәнен күрәсең. Реконструкция гына булса да, анда да командирга буйсынасың. Фотодан инде чыгармын дип уйлап та утырмыйсың инде. Тарихи реконструкциялар фотокартиналарда, монда 70-тән артык иҗади эш. Ложь, которая упала, она не хотела вставать. И сценка такая получилась, будто бы это вот уходящие французы из России. Евгений Кулешов 1812 елгы Ватан сугышы белән бәйле барлык урыннарны йөреп чыккан. На Бородино в юбилейный год. Бородино кырында юбилей елындагы реконструкциядә 2000 ярым катнашучы 400 ат, 400 мең карап торучы гына бар иде. Бу вакыйгалар шул кадәр үзенә җәлеп итә. Тарих белән кызыксынган кеше битараф кала алмый. Фотографияләрдән кала рәсем, декоратив гамәли сәнгать, кулъязмалар, китаплар, документлар, фарфор эшләнмәләр. Портретлар, шул чордагы Казанны, карталарны күреп була, шәхси коллекциядән булган фарфор эшләнмәләр дә хәрби рәсемнәр белән бизәлгән. Бүген монда француз әсире Дезир Фюзельеның да көндәлеген укып була. Электрон вариантта ул 1813 елдан 1814 елга кадәр тоткынлыкта булган. Казан губерниясе ашада уза. Табиб була, солдатларны да алый, шул вакытта күзәтүләр алып барган. Татарлар турында да язган эш сөючәннәр өйләре чиста, алар арасында артистлар аз, сәүдәгәрләр күп ди. Бу көндәлекне французлар рус теленә тәрҗемә иткән. Гөлназ Сайфетдинова, Владимир Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Кыска вакытта рекламадан соң сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Ә мин сезне сау булашам, исән-имин булыгыз.
Бу тантанада татар эстрадасының иңнәре генә катнаша. Минем кебекләр. Болгар радиосы милли музыкаль премиясе турында мең сөйләрләр. Сез бер килеп карагыз. 14 декабрь пирамида. Болгар радиосы милли музыкаль премиясын тапшыру тантанасы. Сәламәт яшәү кагыйдәләре. Азрак ашарга, күбрәк йокларга, баш миен эшләтергә, тынычлана, ял итә белергә, тәмәке тартмаска, спиртлы эчемлекләр эчмәскә, спорт белән шөгыльләнергә, саф һавада йөрергә, диспансерлаштыру узарга. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгы һәм бөтен дөнья татар конгрессы тәкъдим итә. Театр елында зур тантаналы вакыйга 9 декабрь 19 сәгатьтә Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры сәхнәсендә Шамил Закиров исемендәге Бөтен Россия татар театрлары бәйгесенең җиңүчеләрен бүләкләү тантанасы. Барчагызны да тантанага чакырабыз. В автоцентре марка Nissan Тирана от 849 тысяч рублей. Зимняя резина и 100 тысяч на сервис в подарок. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Галамарт шокирует ценами. 6 декабря ель-напольная всего 89 рублей. Ждем вас за новогодним настроением в Галамарт. Только до 31 декабря 2019 года лечение катаракты 19 900 рублей. Офтальмологическая клиника «Кузлер». Телефон в Чистополе 4 75 80. Телефон в Вятских Полянах 6 42 42. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Һава торышы турында тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Күптәннән яңа аш бүлмәсе турында хыялланасызмы? Сыйфатлы, өстәвенә 20% ташламалы аш бүлмәсе кирәк булса, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Төгәлрәк мәгълүмат danilsызык-master.rf сайтында. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта кар явачак. Уртача температура 0 градус. Республикабызның кайбер районнарында көче җил һәм карлы яңгыр көтелә. Температура төнлә аязганда урыны белән -17 градуска кадәр җитә. Төньяк чыгышта 0 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Мензелеевскида температура шактый күтәрелә, ә менә явым-төшемнәр кими. Ял көннәрендә кояшлы һава вәгъдә итә синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта булытлы һава, урыны белән карлы яңгыр явачак. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә яңгырлы һәм җилле һава көтелә. Температура +2 градуска кадәр күтәрелә. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта шулай ук явым-төшемнәр булачак. Яхшыга да бер кояш, яманга да бер кояш ди халык әйтемнәрендә. Һәр көнебезне файдалы һәм бәрәкәтле итеп үткәрик. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм булар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 10 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Буыннар түзә алмаслык авыртса һәм элеккеге кебек эшләүдән баш тартса, аны протезга алыштырырга кала. Доктор Ост башка заманча карарлар тәкъдим итә. Инновацион технологияләр пациентларга төрле катлаулыктагы буыннар проблемасын чишәргә ярдәм итүгә сәләтле. Авыртуны киметү генә түгел, ә буынны операциясыз һәм протезсыз саклап калу. Хәзер үк доктор Остка ярты бәядән генә кабул итүгә язылыгыз. Дистанционное дробление камней в почках. Без боли, без операции, бесплатно. По полисам ОМС. Клиника Фарм-Т. 292 66 77. Бөердәге ташларны дистанцион рәвештә таркату авыртусыз мәҗбүри медицина иминияты полисы булганнарга Фарм-Т клиникасы бушлай ярдәм күрсәтә. Белешмәләр өчен телефон 292 66 77. Башкалабыз Казанда карлы яңгыр явачак, 2 градуска кадәр җылы. Көньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 747 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 90%. Көндезге сәгатьләрдә магнит давылы көтелә. Сәламәтлегезне саклагыз, исәнлектә күрешик.